जापानी, मेरा जूता है जापानी. Кайсы йөри инде анда җырны бозып? Кара! Һиндстанда чибәр кызлар да бар икән. Вот я удачно попал! Кил миңа килә. Ай! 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 Якын килмә. Нишләп? Мин ирләрдән куркам. Син үзең ир түгелмесең, балакай? Юк. Мин синнән үзем курка башладым инде хәзер. Менә нәрсәгә куркасың соң син ирләрдән? Алар ятимәләрне кыерсыталар. Син ятимәмени? Әйе, без анаем белән атаем бик бәхетле гаилә булган иде. Бик матур гына яшәп ята идегезмени? Әйе, тик көннәрнең берендә муссон яңгырлары башланган кичне Бомбей каласыннан кайткан явыз раджа джунгли урманында буйвол көтүен көткән атаемны кокос чикләвеге белән башын ярып үтерде. Вәт кансыз! Вәт усал! Әйе, ә соңыннан шул буйволларны Бомбей каласыннан сатканнан соң инде. Бу теге мясокомбинаткадыр инде. Шулайдыр инде. Төнлә өебезгә килеп, анаемны сул аягыннан тотып, бамбук ботагына асып куйды. Кансыз. Кеше белән шулай эшлиләр диме? Ә соңыннан мине ятимәне урлап, Гималай тау куышына илтеп бикләде. 7 ел буе кояш яктысын күрмичә, шул явыз раджага дөге боткаларын пешереп, цейлон чәйләрен кайнатып, киемнәрен юып тордым. Тәмам домработница иткән бит үзеңне, балакай. Ничек качып котыла алдың соң анда? Таң алдыннан Ага. раджа йоклап ятканда, мин анардан качып киттем. Качып киттең? Син артыңнан куа килсә, усал дисең бит, явыз дисең, үзеңә кыен булмасмы ни? Юк, мин бит аның чалбарын урладым. Шулай инде тау куышыннан шәрә килеш чыгып, хатын-кыз куып йөреп булмый. Син бик батыр кыз икәнсең. Батыр булсаң да мин сине бик кызганам. Син миңа бик жәл. Әйе шул, мин дә үземне бик кызганам. Шул кишлагымны сагынып, хәсрәтле җырлар җырлыйм. Кара әле, ятим әкә, әйдә әле миңа да бер хәсрәтле җырыңны җырлап күрсәт әле. Хәзер. Мадхуның Һиндстан телендә җырлаган җырының татарча тәрҗемәсе. Тау башына салынгандыр безнең кишлак. Балчык өйләр акшарланган эчләп тышлап. Бакчаларда җимеш, җимеш, җимеш күрәм. Җимеш диеп, ачы, ачы күз яшь түгәм. Җимеш, җимеш, ачы, ачы. Җимеш ачы дип җырлый. Әнә, җимеш ачы диде. Ага. Җимеш ачы. Ачы җимеш. Әйбәт түгел инде. Менә хәзер җылый. Җылый. Ой, җылады. Нишләп көлеп утырасыз, ятим әкәй җылады, кул чабыгыз инде ичмаса. Тор әле, ятим әкәй, әйдә, тор әле, тор, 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 тор. Бер дә борчылма, әме. Тор әле, ятим әкәй дип сиңа эндәшеп булмас бит инде. Исемең ничек була соң синең? Минем исемем Мадху. Мадху, бик матур исем. Ә мин Илсур Капур. Әйе, Илсур Капур. Кара әле, Мадху, синең ерак Россия дигән илгә минем белән сәяхәткә барасың килмиме? Россия? Әйе. Анда Казан дигән шәһәрдә 2013 елда универсиада була, спорт бәйрәме. Бәлки әле син шунда волонтер булып эшкә дә калырсың. Миннән волонтер чыгар микән? Чыга, нишләп чыкмасын? Син бит инде явыз раджага 7 ел бесплатно эшләп күнеккән. Барасың? Алайса барам, минем биисем һәм җырлыйсым килә. Соң, әйдә, биибез.